чыгышларыңнан соң сиңа берилген иң үзенчәлекле бүләк? Элегрәк менә авылларда йөргәндә концерт белән. Миңа инде чынлапта сөт алып киләләр. Ул 2 литрлымы, литр ярымны шешәгә салып. Инде авыл көне булды бит, әйтсез дә. Шунда менә син миңа 3 литрлы бит. 3 литрлы бәхет минем яраткан. Шуңа күрә мин сөт яратам. Айдар, аннан соң синең бер хыялың бар икән, шулай бит? Сәхнәгә яңа рольдә чыгу, ягъни алып баручы ролендә. Ул хыял инде ул күптәннән бар. Алла бирсә инде бәлки киләчәктә тормышка ашармын. Айдар, әнә шулай да үз-үзеңнән канәгатьме син бүген? Мин гомумән алганда перфекционист, һәр нәрсә үз урынында булырга тиеш. Әлеге вакытта миңа калса канәгать булмаска иде. Чөнки чынлапта канәгать булсаң, ничек тә булса, үз өстеңдә эшләү бетә җиңел була. Һәр вакытта да ниндәдер булса чыгышлардан соң мин анализ ясыйм. Ул әлбәттә миңа нәрсәдер ошамый, уйлап, менә шулайрак эшләргә кирәк ди, булайрак эшләргә кирәк дигән фикергә киләм. Менә сәхнәгә чыгып, уңайсыз хәлдә калганың бармы? Менә мин күптән түгел бер концертта булдым. Җырчы кыз сәхнәгә чыгып китте, ләкин инде ул микрофонын онытып калдырган булып чыкты. Шундый хәлләрдә калганың юкмы? Микрофонны беләсезме, миңа нәрсәгә рәхәт, мин бит һәр вакытта да минуска җырлыйм, мин үзем җырлыйм. Тавыш бетсә дә, ширләсәм дә, температура белән булса да, мин ничек бар шулай итеп чыгып, тамашачыга живьем дип әйтик, башкарырга тырышам. Әлбәттә инде вакытында музыкада тукталган вакытлар булды. Ут сүнгән вакытлар булды. Без инде баянга шулай итеп тамашачылар белән бергә җырлаган вакытлар булды. Менә Айдарның хейтерлары бар микән? Булды инде ул кайчандыр. Әйтмим кемнәр белән ничек булганын, әмма дә ләкин андый кеше, 2 кеше алар. Мин аны кем икәнен беләм. Ничек эшләгәннәрен беләм, кем аркылы эшләгәннәрен беләм. Гомумән алганда киңрәк аудиторияга уйласак, юк, һәр вакытта да тамашачыларым шундый матур теләкләр язып, тәнкыйтьләр булды, әмма дә ләкин 1-2 генә булырга мөмкин. Күбрәк очракта синең килеп чыгачак, мин синең белән шулай итеп мине һәр вакытта тулыландырып, терәк булып бүгенге көнгә кадәр яшибез, Аллага шөкер. Айдар, бик зур рәхмәт матур әңгәмә өчен. Без сиңа уңышлар теләп саубуллашабыз. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Һәм пока-пока.